100 грамм. Керүчеләр күренми әле. Керерләр. Ярар, башлыйк алай булса, барыбер. Әгәр бүтән нәрсә язылган булса кеше. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Шулай иттереп без сезнең белән 42 хадискә җиттек. Әлхәмдүлилләһ. Бу э, хадиснең исеме бу инде шушылай 42 хадис шулай э, тәмамлана. Шушы хадис белән Аллаһ Тәгаләнең киң рәхмәте хакында. Аллаһ Тәгаләнең киң рәхмәте хакында әйтелә. Э, бу хадиснең исеме Сиату мәгъфиратуллаһи Тәгалә. Сиату мәгъфиратиллаһи Тәгалә. Аллаһ Тәгаләнең киң гафу итүе нең киңлеге, Аллаһ Тәгаләнең гафу итүенең киңлеге дип атала. Җәмәгать бу э, гафу ителү диелсә дә, Аллаһ Тәгалә бит инде гафу итәм ди, әйме? Гафу сорагыз миннән, мин сезне гафу итәм ди. Ләкин бу хәдистә мәгъфира дигән сүз кулланыла. Мәгъфират. Икесе дә бер үк сүзме аларның, юкмы? Менә шушының хакында аңлап китерә кирәк. Икесе дә гарәп сүзе бар гафу, икенчесе мәгъфират. Мәгъфират. Аллаһ Тәгаләнең исеме бар. Гаффар. Гаффар дигән исеме бар. Гөнаһларны гафу итүче, күрсәтмәүче дигән сүз, яшереп куючы. Сезнең фикерегез буенча кайсысы моның хәерлерәк? Кайсысы? Гафумы әллә мәгъфирәтме? Гафу. Юк. Мәгъфирәт икесе дә яхшы, ләкин мәгъфирәт яхшырак. Ни сәбәпле? Ни сәбәпле? Гафу булса, җәмәгать, гафу итсә Аллаһ Тәгалә, кыямәт көнендә кешеләрне каршысына бастыра. Һәм сез ул хәдисне беләсез. Аллаһ Тәгалә һәрбер кешене бит инде ялгыз гына каршысына китереп, анарга сораулар бирә. Һәм кешенең бит инде дөньяда яшәү дәверендә гөнаһлары була, гел күп була. Менә шушы гөнаһларын Аллаһ Тәгалә аның искә төшерә үзе. Эй адәм баласы ди, исеме белән дәшә. Син фәлән көнне шушы гөнаһны эшләгән идең, хәтерлисеңме ди, дип сорый. Һәм адәм баласы әйтә, әйе, Раббым ди, хәтерлим ди һәм таныйм ди, признаю ди. Признаю. Признаю свои ошибки ди. Или менә конкретно менә шушы бер гөнаһысын әйтә. Менә шушы гөнаһыны эшләвемне ди, мин ди таныйм дип әйтә. Аллаһ Тәгалә икенче гөнаһысын әйтә аннарысын. Ә бу гөнаһыңны таныйсыңмы? Ә бусын таныйсыңмы дип гөнаһларын саный. Ләкин әле барысын да санап бетерми, билгеле булган бер гөнаһларны гына әйтә. Һәм шушы бәндә гел барысын да таныйм ди, һәм ул иелә бара, мескенләнә бара, бөгелә бара, һәм ул уйлый, минем ди, бетте ди, эшем харап. Аллаһ Тәгалә бит инде отчитывать итә, шушы гөнаһларны эшләдең ди. Ләкин адәм баласы барысын да таный һәм Аллаһ Тәгалә шул вакытта әйтә. Инде харап булдым дип уйлый хәзер бу кеше. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, Эй, адәм баласы, мин синең, ди, шушы гөнаһларыңны, ди, бүген, ди, гафу итәм, ди. Синең, ди, ул гөнаһларыңны мин дөньяда вакытта, ди, яшергән идем, ди, һәм бүген мин синең ул гөнаһларыңны гафу итәм, ди. Гафу итәм, дип әйтә. Но баштан отчитывать итә. Аңлашылдымы гафуның нәрсә икәнен? Баштан әйт, шелтәли, Аллаһ Тәгалә, шуны эшләдеңме ди? Шуны эшләдеңме? Шуны эшләдеңме дип, баштан шелтәли, аннары соң гафу итә. Бу яхшымы, җәмәгать? Яхшы бит инде. Ләкин аны кешеләр әле белми, кешеләр күрми. Кешеләр күрми. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең гафу итүе. Ләкин без бу хәдисне э, укыганда хәзер аның турында узарбыз, иншаллаһ. Ләкин аның бер шарты бар. Бер шарты бар. Гөнаһларны Аллаһ Тәгалә кемнәргә гафу итәм ди? Иллә мәгәр миңа ширек кылмаган кешеләрне. Шуның өчен дөньяда вакытта кеше иң зур гөнаһтан, ширк дигән зур гөнаһтан сакланырга тиеш. Димәк, әгәр дә ширек кылмаса адәм баласы, гөнаһлары нинди генә булуга карамастан хәтта, Аллаһы Тәгалә аны гафу итәргә мөмкин. Гафу итеп, теләсә, әйе, дөрес, теләсә, гафу итеп, җәннәтенә кертергә мөмкин. Ләкин ширек кылмаса. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә әйтә, миңа ди, Аллаһ Тәгалә яныннан ди, берәү килде ди. Ягъни кем килә? Фәрештә килә инде. Фәрештә килә. Җәбраил фәрештә булган мал яки башка мансы билгеле түгел. Чөнки Җәбраил фәрештә янына да э, икенче бер фәрештә төшкәнлеге мәгълүм, шулай бит? Пәйгамбәребез янында утырып торган вакытта Җәбраил галәйһиссәлам икәү утырып тора. Шуннан соң әле бер вакытта да ачылмаган ишек ачылып, аннан бер вакытта да әле төшмәгән бер фәрештә төшеп, пәйгамбәребезгә бит инде шатлыклы хәбәр китерә, ике зур нигъмәт сиңа, э, ягъни берсе Фатиха сүрәсе, икенчесе Бакара сүрәсенең ахыргы ике аяты дип әйме. Бу зат ди, ягъни килүче зат килде дә ди, Миңа ди әйтте ди, ягъни миңа ике выбор бирде, вариант. Берсе ди, минем ди өммәтемнең ди яртысы җәннәткә керә, дип әйтте ди. Бер кайсын сайлыйсың дип әйттеләр ди. Минем өммәтемнең яртысы җәннәткә керә, ягъни пәйгамбәребезгә иман китергән мөселманнар инде яртысы җәннәткә керә дип әйтте, әйтте ди. Икенче вариант Сайла шәфәгать кылуны, дип әйтте, әйтте ди. Кайсын сайлыйсың дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм фәхтарту шәфәгате ди. Мин ди шәфәгать кылуны сайладым ди. Шушы шәфәгатемә кемнәр минем ди, минем өммәтемдәге э, кемнәр лаеклы булыр ди, минем өммәтемдәге бер Әйбер белән дә Аллаһка ширек кылмаган кешеләр лаеклы булыр, дип әйтте, дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Димәк, хәзер әгәр дә пәйгамбәребез сайлаган булса, ярар, өммәтемнең яртысы да җитә инде миңа, яртысы, ягъни җәннәткә кермәсә дә ярый димәгән бит. Яртысы җәннәткә керә, яртысы җәһәннәмгә керә дигән сүз. Ә пәйгамбәребез әйтә, юк ди, мин дә шәфәгатьне сайладым ди. Яклыйм, заступаться итәм ди шушы өммәтем өчен. Ләкин бер шарт, алар бер нәрсә белән дә, бер кем белән дә дә түгел. Ла юшрик биллаһи шәйән. Бер генә әйбер белән дә э, ширк кылмаган кешеләр минем шәфәгатемә лаеклы булыр ди. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең ул гафуы Ул ширк кылмаган кешеләр өчен. Ширк кылмас, ширк кылмаска кирәк. Аның турында җәмәгать бит инде гел сөйләргә кирәк. Менә без хәзер бер дәрестә ширкнең аннан-моннан гына сөйләп ыргыттың да, менә э, теге менә болай агачка шакылдатсаң, э, ул ширк галәмәтләре бит инде. Ширк галәмәтләре. Монда суга тәңкәләр ыргыту, дага ишек башына кадаклап кую яки муеныңа амулет тагып йөрү, бу мине теге оберегает дип әйме. Болар ширек икәнлеген без беләбез. Ләкин әле моның белән генә бетми бит эш. Ул шуңа әле бик куркыныч әйбер дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә кап-кара төн төндә кара кырмысканы күрмәгәнең кебек ул. Кеше үзе дә кылма, уйламастан ширк кылып ыргытырга мөмкин. Ширк кылмаска тиеш адәм баласы. Менә бу җәмәгать иң зур әйбер. Әгәр ширк кылмаса, Аллаһ Тәгалә ул бәндәләрне гафу итәчәк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә үз аның белән беркемне дә чагыштырганны яратмый, бер нәрсә белән дә чагыштырганны яратмый. Каядыр кеше бара, терелергә, ниндидер бер күрәзәчегә, ниндидер сораулар бирә ул анарга. Нәрсәдер әйбере югалган була да, шушы әйберне табыр өчен каядыр тагын күрәзәче янына бара, ниндидер бер гадалкаларга мөрәҗәгать итә. Болар бөтенесе ширк, җәмәгать. Гафу итә Аллаһ Тәгалә фәкать ширк кылмаган кешеләрне генә. Менә җәмәгать бусы гафу булды. Ә мәгъфирәт нәрсә ул? Мәгъфирәт, мәгъфирәт. Аллаһ Тәгаләнең бәндәне бернинди шелтәсез, без упреков, без отчитываний, бернинди шелтәсез Аллаһ Тәгалә гафу итә. Аңлашыламы? Гафуга караганда мәгъфирәт кылу Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәте бөегрәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә үзе безгә дога кылырга куша. Вагфу ганна дип тә әлбәттә, вагфу ганна, аннары вагфир ләнә дип дога кылырга куша. Вагфир ләнә. Ярый, без җәмәгать баштан хәдисне укып китик, әгәр сез каршы булмасагыз. Бу безнең бит инде ахыргы хәдис, 42 хәдис. Ган Әнәс, ган Әнәсин радияллаһу анһу. Әнәс радияллаһу анһудан. Әйдәр. Ган Әнәсин радияллаһу анһу. Әнәс радияллаһу анһудан قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول Аллаһ илчесеннән ди, мин ди ишеттем ди. Нәрсә дип әйтә? Кал Аллаһу Тәгалә. Бу хадис кудси. Бу хадис Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен күчереп безгә җиткерүе. Бу хадис кудси, Аллаһ Тәгаләнең сүзе бу. Кал Аллаһу Тәгалә, Я ибну Адәм, я ибна Адәм. Әй Адәм баласы, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Иннәкә ма дагаутани. Дөреслектә син миңа дога кылмадың бит, дип әйтә. Ва раҗаутани. Миңа ялвармадың. Гафарту ләкә галя ма кана минка ва ла убали. Мин уйламыйча да авыр булмас иде ди миңа ди сине ди гафу итү, гафу итү ди. Без аны гафу итү дип әйтәбез инде. Гуфран, ягъни Аллаһ Тәгаләнең гафу итүен мәгъфирәт дидек бит инде. Синнән нинди генә нәрсә, нинди генә гөнаһ булмасын, мин аны гафу иткән булыр идем, ди. Әгәр дә, ди, син, ди, миңа дога кылган булсаң, ди, һәм миңа ялварган булсаң, ди. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше Аллаһуммә гфирли дип дога кылса, әй Аллаһ, мине гафу ит. Аллаһуммә гфирли. Мәсәлән, ике сәҗдә арасында да бит бар. Ике сәҗдә арасында да дога кылабыз. Рабби гфирли, әйме? Рабби гфирли. Нәрсә белән башлана ул? Рабби гфирли, эй Раббым, мине гафу ит. Аллаһ Тәгалә әйтә бу хәдистә, иннәкә мә дагаутани, син ди, миңа бит дога кылмадың ди, дога белән мөрәҗәгать итмәдең бит ди. Дога кылуны Аллаһ Тәгалә вәҗиб итте, вәҗиб. Әгәр бер кеше дога кылмаса, ул кешегә Аллаһ Тәгалә ачулана. Ул дога кылу дигән вакытта җәмәгать без уйларга тиешле түгелбез. Берәр нәрсә кирәк вакытта гына дога кылырга түгел. Мәсәлән, ул әйбер синдә бар. Мәсәлән, күзең бар, колакларың бар, телең сөйли, аяк-кулларың исән, сәламәтлегең бар. Сора Аллаһ Тәгалә боларны алма дип. Менә бер кеше әйтә, аягым сызлый бит әле, ди, менә аягым сызлый ди. Мин әйтәм, димәк, аягың бар. Аягың бар, шөкер итәргә кирәк. Ә ник аягың хәзер э, аягың булмаса сызламас иде бит инде ул. Ләкин ни өчен Аллаһ Тәгалә бит ул менә җәмәгать авырткан вакытларда безгә э, әз генә эй адәм баласы ди дип искә төшерә, теге сигнал бирә. Карале, син бит ди аякларыңның барлыгын онытып җибәрдең бит әле ди. Әйе. Менә җәмәгать без авыртуны каян сизәбез? Мәсәлән, тешебез сызлый. Ул бит сигнал бирмәсә, сызлап, анда эренләп, шешеп, хәтта кеше үләргә дә мөмкин, әйме? Ә Аллаһ Тәгалә авыртуны ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бит ул шулай ук. Әй, ул сигнал бирә сиңа. Кара әле ди, син ди, миңа, э, син ди, миңа ди күпме шөкер иткәнең юк ди, шушы аякларыңа ди. Шушы кулларыңа ди. Шушы э, тешләреңә ди, шушы э, акылыңа ди, колакларыңа, телеңә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә сигнал бирә. Һәм менә шушыларны әйме без бит ул хадисне уздык, Кешедә бит 360 буын бар, әйме? Һәрбер буын өчен садака бирергә дигән бит пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. 360 анда Субханалла дип әйтәсең, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр, ла хауля ва ла куәтә илля билләһ. Яки шуларның бөтенесендә инде алмаштыра торган ике рәкәгать духа намазы бар. Димәк, димәк, син көн саен буыннарың өчен садака бирәсең дигән сүз. Менә җәмәгать шушы э, без намазыбызда дога кылабыз. Ике сәҗдә арасында Рабби гфирли дип әйтәбез. Эй Раббым, мине гафу ит. Гафу ит. Без бит күп вакытта онытып җибәрәбез Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә. Аллаһ Тәгалә безгә биргән нигъмәтләргә, үзебезнең тәнебездә булган нигъмәтләргә шөкер итәргә, шулай булырга тиеш дип уйлый башлыйбыз. Э, чәйни алуыбызга, йота алуыбызга, үз хаҗәтебез белән йөри алуыбызга шулай бит инде. Шуларны да ул бит зур нигъмәтләр алар барсы да. Менә шушыңа шуңа күрә без хәтта җәмәгать нәрсә бәдрәфтән чыккач та нәрсә дип әйтәбез? Тагын шул сүз. Әйе, мине гафу ит дип, дип кенә түгел, гуфранәкә дип әйтәбез. Минем гөнаһларымны, Раббым, капла, яшер дип әйтәбез. Менә э, бар сугышчыларның баш киеме шушындый ул э, шлем, әйме? Ул тимердән, элгәре кигәннәр бит инде. Ул атала мигфар дип. Сизәсезме тамыр сүз? Мигфар. Мигфар ул башны каплап, ягъни тора торган кылыч белән суксаң башыңа тими, э, сөңге яки э, ук тисә башыңа тими инде, ягъни башны саклый торган әйбер. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне менә шушы үзенең гуфраны белән, мәгъфирәте белән гафу итсә, ул кешегә димәк җәһәннәм уты тими дигән сүз. Менә бу мәгъфират. Ул бик зур э, Аллаһ Тәгаләнең бик зур рәхмәте. Бәдрәфтән чыккач шуңа, шуңа күрә әйтәбез, э, э, гуфранак диябез. Э, һәм шулай ук намаз укып бетерү белән әйтәбез, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйм. Менә без бездә ул андый сүз юк, без аны гел гафу дип әйтәбез инде, әйме? Әстәгъфируллаһ ул Аллаһ Тәгаләдән минем гөнаһларымны яшерүен сорыйм. Әгәр Аллаһ Тәгалә яшерсә, аны кешеләргә дә күрсәтми һәм үзе дә яшерә. Бу бик зур Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Димәк, ялварырга кирәк Аллаһ Тәгаләдән сорап, "Гафарту ләкә галя ма кана минка." Синнән нинди генә булса да, мин аны ди гафу итәр идем ди. Нинди генә гөнаһ булса да. Дәвам итәбез. Вәлә убали, ягъни мин миңа ул җиңел булыр иде ди. Я ибн Адам, эй Адам баласы, Ләү бәләгать зунубука ганана ас-самаи сумма истагфартани гафарту лак. Менә гел э, шушының турында бара. Гуфран, мәгъфират. Эй Адәм баласы, әгәр дә синең ди гөнаһларың ди Күккә хәтле, ди, барып җитсә, ди, күккә хәтле, ди. Мин аны, ди, гафу итәр идем, ди, сиңа, ди. Соңыннан гафу сорасаң, ди, ягъни кешенең шундый зур күп гөнаһлары барып җитә, аның гөнаһлары күккә хәтле күз алдына китерегез. Күккә хәтле, беренче кат күккә хәтле барып җитә, һәм бу кеше Аллаһы Тәгаләнең гафуының, мәрхәмәтенең нинди зур икәнлеген аңлап, Аллаһы Тәгаләдән гафу сорый, һәм Аллаһы Тәгалә аны гафу итә. Кара әле, бу бәндәм, ди, минем гафу итүче икәнлегемне белде бит, ди. Ансы менә шундый зур Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте. Хәтта Аллаһы Тәгалә шатлана. Ягъни шатлана дигәч инде кеше кебек шатлана дип аңларга ярамый. Аллаһ Тәгалә тели безнең тәүбә итүебезне. Ә шайтан әйтә, син ди, исеңә төшер ди, шундый гөнаһлар эшләгән идең. Син күпме намаз укымадың, күпме аракы эчтең, анда зина кылдың, урладың да, анда нинди әллә нинди гөнаһлар бар бит инде. Шайтан килеп әйтә, өметсезлеккә бирелдерә сине һәм әйтә, сине Аллаһ Тәгалә гафу итмәячәк. Сине ди, уйлама ди, уйлама да ди, төшенкелеккә бирелә адәм баласы. Төшенкелеккә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шушындый зур, васигат рәхмәти ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Минем ди, кулле шәйин, бөтен нәрсәдән киңрәк минем рәхмәтем ди. Киң шушындый. Җирдән дә, күктән дә киңрәк. Синең гөнаһың булырга мөмкин җир шары хәтле, моның турында булачак ул. Җир шары хәтле гөнаһ. Аллаһ Тәгалә әйтә, җир шары хәтле гөнаһ белән ди, килсәң минем яныма ди. Күз алдына китерегез, җир шары, җир тулы гөнаһ. Һәм минем яныма килсәң ди, бу хәдиснең ахырында, ширк кылмаган хәлеңдә. Килсәң, мин ди шушы җир шары хәтле гафу итәр идем сине ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең зур. Ягъни, хәтта безнең хыялыбызга да килми торган әйбер. Ширк кылма. Ләкин инде җәмәгать теге, ә мин кеше уйлап чыгарга мөмкин, ха, мин ширк кылмыйм, димәк, нинди гөнаһ эшләсәм дә Аллаһ Тәгалә мине гафу итә дип. Бу җәмәгать бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, гафуы, мәгъфирәте белән шаяруга керә. Гомумән, әгәр дә ул аның Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен аңлаган кеше, ул гомумән гөнаһлардан ерагаерга тиеш. Чөнки ул бит өмет итә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен. Ә өмет иткән кеше ул нишли? Утырта. Чәчә дә, утырта да, бакчасын караган кебек ул аны карый. Шуңа күрә Хәсән әл-Басри әйтә, ялгышмасам, әллә ул хадисме, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән хадис бар. Әйе, Пәйгамбәребезнең хадисе саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Мөселман кеше ди, гөнаһ эшләсә ди, ул ди тау астында утырган кебек ди, менә тау хәзер ишелеп төшәр кебек анарга ди. Гөнаһсын шулай күз алдына китерә ди мөселман кеше. Нинди генә гөнаһ булса да. Ә монафик ди, монафик. Ул борынына кунган чебен кебек була ди. Әйтәләр дә аңа, борыныңа чебен кунган. Болай гына әйттерә дә ди. И бетте шулай ди. Ягъни җиңелчә генә, борынына кунган чебен кебек кенә ди. Ә бит онытмаска кирәк, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә фәягъфиру лимән яшәу ва югаззибу мән яшә ди. Аллаһ Тәгалә теләгән кешесен гафу итәр ди. Ширктән башка гөнаһларны. Теләгән кешесен гафу итәр, теләгәнен газаплар ди. Ну, дөрес, ул җәһәннәмнән чыгара ул кешене. Ләкин безнең бит инде янырга исәбебез юк бит инде шулай бит. Янырга исәп юк. Кайбер кеше әлбәттә инде гыйлеме җитмәгәнгә күрә шушындый сүзләр ычкындыра. Эй, сөйлисең дә, янып чыксаң да җәннәткә керсәң яхшы булыр иде әле ул дип. Дип, ул димәк януның нәрсә икәнлеген белми. Януның нәрсә икәнлеген белми. Алла сакласын. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең бар рәхмәте ул бөтен нәрсәдән киңрәк, ләкин онытмаска кирәк, аның ачуы да бар. Шулай бит? Аның ачуы да бар. Ләкин аның рәхмәте бөтен нәрсәдән киңрәк. Бөтен нәрсәдән киңрәк. Менә бер галимнәрдән булган бер кеше Хаммад ибн Сәләмә дигән бер галим була, хәдисче, хәдисче. Ул әйтә, ул болай дип әйткән: "Әгәр дә миңа ди кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршысында менә синең яныңа әниеңне китерәбез хәзер. Сине әниең якласын", дип әйтсәләр ди. Һәм Икенчесе, әниең белән Аллаһ Тәгалә арасында сайла дип әйтсәләр, ди. Яки Аллаһ Тәгалә сине яклый, яки әниең яклый. Әни кешенең якын бит инде, әйеме? Хаммад ибн Сәләмә шушы галим әйтә, мин ди әниемнең ди мине ди яклавын ди теләмәс идем ди. Аллаһ Тәгаләнең мине яклавын теләр идем ди. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киңрәк ди. Бер вакытны җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм пленныйлар арасында бер хатын-кыз үзенең баласын эзли икән. Пленга төшкәннәр дә инде үзенең баласын эзли. Һәм шул вакытта ул хатын-кыз баласын таба, кешеләр арасыннан, кешеләр күп, баласын таба да, менә күз алдына китерегез, ул баласын ничек эзли, мәрхәмәт белән, әйме, танып ала бит инде. Һәм үзенең баласын күкрәгенә алып кыса шулай, бүтән ычкындырмаска, югалтмаска дип инде. Һәм пәйгамбәребез карап тора, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, һәм әйтә сәхабәләренә, күрәсезме, ди, бу хатынны, ди, үзенең, ди, баласын ничек табып алып, күкрәгенә кысты, ди. Ул, ди, үзенең баласын, ди, тотып утка атар идеме хәзер, ди. Билгеле бит инде, ничек утка атсын? Менә ди, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ди, шушы ананың баласына караганда, рәхмәтенә караганда да зуррак ди. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шушы ананың баласына караганда да мәрхәмәтенә караганда зуррак. Менә җәмәгать юкка гына без һәрбер эшебезне бисмилла белән башламыйбыз бит инде. Һәрбер сүрәне укыган вакытта Тәүбә сүрәсеннән кала. Бөтенесен бисмиллаһир рахманир рахим диябез. Рахим, рахимле, шәфкатьле. Шуңа күрә җәмәгать онытмаска кирәк Аллаһ Тәгаләнең нинди олы рәхмәтле зат икәнлеген һәм моның белән урысча әйткәндә шутки шутить или злоупотреблять не стоит. Шулай бит инде. Шаярга да ярамый, ләкин злоупотреблять итәргә дә ярамый. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә? Шәдидул гыйкаб ди. Ул бик каты газап иясе ди. Газап иясе каты, ләкин менә җәмәгать Аллаһ Тәгалә рәхимле, ләкин әгәр дә, мәсәлән, әти-әни баласына нинди генә мәрхәмәтле булмасын, ләкин алар бик каты тәртип бозсалар, каршы сүзләр сөйләсәләр, тыңламасалар, тәртипсез юлга бассалар, әти-әни аларны бит инде җәзага тарта шулай бит. Җәзага тарта. Ләкин, мәсәлән, әгәр берсе бер бала трамвай юлына яки асфальтка чыгып китә торган булса, елый-елый, ул аны чәпәп-чәпәп булса да, аны тартып алып чыга бит инде аннан. Ни өчен? Чөнки аны һәлак итмәскә тели. Һәлак итмәскә тели атасы, анасы. Аллаһ Тәгалә дә әлбәттә мондый мисаллар инде Аллаһ Тәгаләгә белән Аллаһ Тәгалә белән чагыштырып та булмый, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән һәм ачуы белән. Ләкин Аллаһ Тәгалә шундый каты ачулана, ул җәза бирергә мәҗбүр була шушы кешеләргә. Шуннан соң без белергә тиешлебез, Аллаһ Тәгаләне иң каты, иң каты ачуы китергән әйбер ул, әлбәттә, ширк. Иң зур әйбер, иң зур куркыныч әйбер ул ширк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, гөнаһларың ди күккә хәтле, дөнья күгенә хәтле җитеп ди. Шуннан соң миннән гафу сорасаң ди, мин сине гафу итәр идем ди. Я ибн Адәм, тагын әйтә. Я ибн Адәм дигән сүз монда кабатлана җәмәгать кабат-кабат. Аллаһ Тәгалә яратып әйтә, эй Адәм баласы ди. Я ибн Адәм, иннәкә ләү әтәйтәни би курабил арди хатая, әгәр дә син минем яныма җир тутырып хаталар, гөнаһлар белән килсәң, сумма лакитәни, соңыннан минем белән шушы хата гөнаһларың белән килеп, минем белән очрашсаң, Лә тушрику би шәйән. Бер нәрсә белән дә, ләкин ширк кылмаган булсаң, ди. Ширк кылмаган хәлдә минем яныма килгән вакытта гөнаһларың җир шары хәтле булган булса да, ди. Лә әтәйтүкә би корабиһа мәгъфира. Мин шушы җир шары хәтле мәгъфират бирер идем сиңа. Җир шары хәтле мәгъфират. Димәк, син хәзер шушы җир шары хәтле гөнаһлар белән киләсең. Ләкин Аллаһы Тәгаләне берәү белән дә тиңләмәгән, бер кеше белән дә бер нәрсә белән дә чагыштырмаган. Гыйбадәт кылган аның үзенә генә. Аллаһы Тәгалә сине гафу итә, шушы гөнаһларыңны алмаштырып, гафу гафуын биреп. Шушы гөнаһлар хәтле гафу бирә. Ягъни бу безнең башыбызга да сыя торган әйбер түгел. Шуңа күрә Коръәндә җәмәгать бер аят бар, ул бәхет аяты дип атала. Сез ул аят, сез ул бәхет аятын белергә тиешлесез, җәмәгать. Ла тaqнату мин рахматиллаһи инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиа дигән. Эй мөэмин мөселманнар, эй кешеләр, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез. Өметне өзәргә ярамый. Кеше нинди генә гөнаһ эшләгән булмасын, кеше өметен өзәргә тиешле түгел. Кайбер кеше чыннан да өметен өзә. Мин алар белән сөйләшкәнем бар. Ничек гафу итсен мине Аллаһ Тәгалә, шуның хәтле мин гөнаһлар эшләдем ди. Ул анарга шуның хәтле күп булып тоела. Димәк, ул Аллаһ Тәгаләнең әле рәхмәте турында, гафуы турында белми. Иблис әйтә, синең гөнаһларыңны гафу итәчәге юк инде Аллаһ Тәгалә ди хәзер ди. Шушындый менә гөнаһлар эшләгән була адәм баласы. Аллаһ Тәгалә әйтә, өметегезне өзмәгез ди. Өметне өзмәгез. Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһларны гафу итә ди. Менә бу хадис кем риваять кыла? Раваху Тирмизи ва кала хадисун хасанун сахих. Ат-Тирмизи, имам Ат-Тирмизи риваять кыла һәм әйтә, бу хадисне хасан ди, сахих ди, ягъни һәм бу хадисне куәтләп, куәтләп Коръән аяте, Коръән аяте белән Аллаһ Тәгалә әйтә. Фуркан сүрәсендә шундый бер аят бар. Илля ман таба ва амана ва амила амалан салихан фа улаика юбаддилуллаһу сайyiатихим хасанат ва кана Аллаһу гафурар рахима ди. Әгәр дә бер кеше тәүбә кылса, Аллаһ Тәгаләдән гафу сораса, һәм шуннан соң изге гамәлләрне кылса, дип әйтә, изге гамәлләрне кылса, шул вакытта Аллаһы Тәгалә аның хата, гөнаһларын гафу итеп, ди, шушы эшләгән хата, гөнаһлары хәтле әҗер-савапларны биреп алмаштырыр, ди аны. Күрәсезме? Әйе. Гөнаһларын алмаштыра әҗер-савапка. Әгәр ихластан тәүбә итсә, гафу сораса Аллаһ Тәгаләдән. Һәм менә бу инде чын мәгънәсендә мәгъфират була. Бу чын мәгънәсендәге мәгъфират була. Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирате гафуына караганда, димәк, өстенрәк. Менә без уйлыйбыз хәзер, җәмәгать, безнең инде алай гөнаһларыбыз юктыр инде дип уйлыйбыз инде. Юк, уйлыйбыз да, уйлый, уйлый, шундый шайтан уйлар кертә. Яки ул сине ничек дип әйтә? Яки сиңа ди гафу итү, өмет итү сиңа ди не светит ди, өметләнмә ди. Яки әйтә, син инде җәннәттә ди. Ул икесенең берсен тәкъдим итә шулай. Яки ул сине бик артык өметләндерә, синең укыган, ничә еллар укыган намазларыңны, ничә еллар биргән садакаларыңны, хаҗларыңны, Рамазан аенда тоткан уразаларыңны һәм сөннәт уразаларыңны. Шуның хәтле гамәл кылганнан соң да сине ничек җәннәткә кертмәсен Аллаһ Тәгалә дип алдарга мөмкин. Яки гөнаһларыңны искә төшерә дә, ничек Аллаһ Тәгалә сине гафу итсен ди. Шуңа күрә менә Хәсән әл-Басри әйтә, рахимәһуллаһ, адәм баласы ди, өмет белән өмете һәм куркуы менә шулай тип-тигез булырга тиеш. Үлчәү тәлинкәсе шикелле тип-тигез. Икесенең берсе басырга тиешле түгел. Әгәр өметең өметләнеп басып китә, өметең артыграк, халәк буласың, чөнки шайтан сине алдады. Син үз-үзеңә гаҗәпләнәсең хәзер. Әгәр дә инде гөнаһларыңны уйлап, төшенкелеккә бирелсәң, гөнаһларың өчен ха куркасың да, артык куркасың да, өмет, өметең югала, шулай ук харап булдың. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән ди, мөселманнар ди өметләрен өзмиләр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Өметне өзәргә ярамый. Ләкин икесе дә тигез булырга тиешле җәмәгать. Аңлашыламы, юкмы? Берсе икенчесеннән өстенрәк булырга тиешле түгел. Көчлерәк булмасын, тип-тигез булсын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кеше, бер егет, дөресрәге, вафат булган вакытта анардан кереп сорый. Э, хәлен сорый инде. Ничек ди үзеңне? Нинди хисләр кичерәсең ди. Үләр алдыннан инде. Нинди хисләр кичерәсең ди. Эй Аллаһ илчесе ди, гөнаһларым өчен куркам ди, Аллаһның рәхмәтен өмет итәм ди. Аллаһ Тәгаләнең гафу итүен өмет итәм, гөнаһларым өчен куркам ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, шушы ике әйбер мөселман кешенең эчендә җыелса, Аллаһ Тәгалә аны курыккан нәрсәсеннән коткарыр, өметләнгәненә ирештерер, ди. Аңлашылдымы? Өмет итә Аллаһның рәхмәтен. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен бирә. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркасың икән гөнаһларың өчен, сине коткара Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә җәмәгать гафу итүне гел сорарга кирәк Аллаһ Тәгаләдән. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, туба лиман ваҗада фи сахифатихи истигъфаран кәсира. Кыямәт көнендә гамәл дәфтәрләре өләшенгән вакытларда ди, Әгәр дә кеше гамәл дәфтәрен алып укыган вакытта анда күп тәүбә истигъфарларны тапса, ул кешегә җәннәт ди. Тәүбә истигъфарларны күп кылырга кирәк. Менә э, Әбу Бәкер радияллаһу анһу. Тик Әбу Бәкер. Шундый хадис бар. Әбу Бәкернең менә үлчәү куябыз, әйме? Әбу Бәкернең иманы. Бу якта Мөхәммәд өммәтендәге булган кешеләрнең иманы. Кайсы көчлерәк булыр ди? Әбу Бәкернеке ди көчлерәк булыр ди. Менә Әбу Бәкер җәмәгать иң беренче пәйгамбәребезгә ярдәм иткән кеше. Әгәр өметләнә торган кеше булса, ул өметләнер иде, ул иң беренче ул. Мин инде гөнаһ теге исламга хәтле дә гөнаһларны эшләмәдем, исламнан соң да гөнаһларны эшләмәдем дияр ди дигән булыр иде бит. Бүген зур гөнаһлар эшләмәгәннәр алар. Мәсәлән, Әбу Бәкер бер вакытта да сыннарга табынмаган ул. Шулай ук урламаган, зина кылмаган, әшәкелекләр эшләмәгән, бөтенләй исламга хәтле дә, пәйгамбәребез шикелле. Ләкин пәйгамбәребездән нәрсә дип сорый җәмәгать? Эй, Аллаһның илчесе ди. Миңа ди шундый дога өйрәт әле ди. Э, мин ул э, доганы ди намазда кылыр идем ди. Җәмәгать бит намазда да бит э, дога кылабыз без. Мәсәлән, иң мөһим урыннар сәлам бирер алдыннан һәм сәҗдәдә иң мөһим урыннар инде. Һәм бая әйттек, ике сәҗдә арасында Раббана гфирли, Рабби гфирли, вархамни, варзукни, ваҗбурни, ваафини шушы догалар. Менә хәзер пәйгамбәребездән Әбу Бәкр сорады, радияллаһу анһу, намаз эчендә, намазда ди, дога кылыр идем, шушы доганы өйрәт әле дигәч, пәйгамбәребез анарга дога кылырга өйрәтә. Ничек иттереп? Карагыз әле, җәмәгать, тыңлап карагыз баштан, бу доганың башын. Аллаһуммә инни заламту нәфси золмән кәсира. Әбу Бәкр кылырга тиеш бу доганы. Эй Раббым, мин үз-үземә бик күп золым иттем. Мин үз-үземә бик күп золым иттем, бик зур начарлыклар, явызлыклар эшләдем. Әбу Бәкер шулай дога кылырга тиешле булгач, пәйгамбәребез өйрәткәч, без дога кылмаска тиешлеме шулай? Мин үз-үземә күп явызлыклар эшләдем, гөнаһларны күп эшләдем, дип әйтте. Аллаһумма инни заламту нафси зулман кәсиран, фәгъфирли, фәгъфирли, Раббым, мине гафу ит, мәгъфирәтең, мәгъф, э, э, вагъфирли мәгъфирәтән мин гиндикә. Шушындый мәгъфирәтең белән ди, үзеңнең яныңдагы мәгъфирәтең белән ди, мине гафу ит. Вархамни, һәм миңа рәхимле бул. Әбу Бәкер дога кыла. Вархамни, иннәкә әнтәл гафурур рахим. Дөреслектә син гафу итүче һәм рәхимле. Дип дога кылырга кушкан. Әбу Бәкер сорый, пәйгамбәребез өйрәтә. Без бу доганы җәмәгать өйрәнергә тиешлебез. Без бөтенебез дә гөнаһлыбыз. Менә ничек иттереп э, ашлык кибәксез теге булмаган кебек, адәм баласының да гөнаһлары гел көн саен э, артып тора, көн саен гөнаһлар эшлибез. Гөнаһларны эшләгәч инде, әлбәттә, э, гафуны да күп сорарга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ничек дога кылган? Аллаһ белән ант итеп әйтәмен ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәмен. Мин ди көнгә ди көненә 100 тапкыр Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйм ди. 100 тапкыр. Ничек иттереп? Әстәгъфируллаһа ва атубу иләйһи. Әстәгъфируллаһа ва атубу иләйһи. Эй Аллаһ, мин синнән гафу сорыйм. Ягъни гөнаһларымны минем капла, яшер, гафу ит һәм мине һәм мин сиңа тәүбә кылам. Ва атубу иләйһи һәм анарга тәүбә кылам. Менә бу җәмәгать шушы хадис безнең инде әлхәмдүлиллә без имам ән-Нававиның шушы китабын рахимахуллаһ 40 хадис китабын Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, ярдәме белән тәмамладык. Аллаһ Тәгалә шушы алган гыйлемнәребез белән һәр барчаларыбызга гамәл кылырга насыйп итсә иде. Безнең белән бергә булган, безне караган, безне тыңлаган, безнең белән бергә дәрес алган, читтән торып караучы кардәшләребезгә дә Аллаһ Тәгалә иман байлыгы, файдалы гыйлем, файдалы изге гамәлләр кылырга аларга да, безләргә дә насыйп итсә иде. Безнең әле җәмәгать, э, хәтерем ялгышмаса, без бит баштан туры эфирдан э, дәресләрне алып бармаган идек. Безнең анда интернетта инде э, бер баштагы 8 бугай 8 дәрес безнең әле яздырылмаган. Без инде аларны яздырып, шулай ук куйсак, тагын башлап, шушы яздырылмаганнарны яңадан башлап куйсаң инде әйбәт була. Әйбәт булыр башкалар өчен дә, чөнки сораучылар да бар. Аннары соң инде безнең әле тагын 50 хәдискә тутырып бетергән без галимебез бар тагын, Хафиз ибн Раҗаб дигән галимебез, шушы имам Ән-Нәвәвинең 42 хәдисенә тагын 8 хәдисне өстәгән. Һәм без әле иншалла киләсе уку елларында шушы хәдисне алуны тагын өстәмә рәвештә куелган 8 хәдисне тагын узуны дәвам итәрбез иншалла. Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән, ил-көн тынычлыгы белән, илләр, дөньялар тынычлык, тыныч булып, патшаларга, дөньядагы патшаларга сабырлыклар биреп, хикмәт биреп, ил-көн тынычлыгында күрешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.